Ақырынлап республикада битлік режимі яна ғәмәлгә кірә. Бұл коронавирус белән авыручылар санының артуына бәйле. Саклану шараларын куллану хәзер министрлар кабинетында узган барлык киңәшмәләрдә дә мәҗбүри шарт. Шулай ук барлык хезмәт коллективларына да битлек кияргә тәкъдим ителде. Битлек режимы ничек сакланасың? Хәбәрчебез кызыксынды. Масочный режим. Обязательное ношение гигиенических масок. Биредә гади куркынычсызлык кагыйдәләре хезмәткәрләр, хәтта цифрлы хезмәткәрләр өчен дә актуаль. Битлек кигән роботта куркынычсызлык турында сөйли. Бездә һәр вакыт тепловизор булды. Пандемияның элеккеге вакытыннан бирле без гел битлек режимын саклап килдек. Гади генә булган бу тәкъдимнәр хәзер яңартыла. Татарстанның күп кенә хезмәт коллективларында янәдән битлек режимы кертелде. Ул хәзер министрлар кабинетында узган киңәшмәләрдә дә мәҗбүри. Соблюдают. Президентның битлек режимын саклау турындагы тәкъдимен үтәлә. Без киңәшмәләрдә бер-беребез белән янәшәдә якын утырабыз. Битлек саклану чарасы булып тора. Әлмәт Шарлы мэриясендә дә, республиканың зур предприятиеләрендә дә режим саклана. Самое главное. Бу профилактик чара буларак кирәк. Шуңа күрә башкарма комитетта битлек режимын кертергә карар кылдык. Хәзер Татарстанда күмәк иммунитет нибары 3% дәрәҗәсендә. Бер атна эчендә генә дә авыручылар саны байтак арткан. Битлекләр әлегә беренче чикләү чарасы, ә чираттагысы прививка сату. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.